Күнде инде әллә инде катлаулы сораулар бар, әйтеп тормыйм инде. Менә нинди теләшәкләрең бар, шуларны әйтсәң. Виталий Агапов. Мен алганда Татарстан Республикасында яшәүче барлык халыкларга да өндәп әйтәм. Бер-берегездән кайып эзләмичә, бер-берегездән җитешмәгән җирләрне күрмичә, матур гына яшәгез, матур гына эшләгез, Чөнки кимчелекләрен дә бетерергә була, Ниндер булмаган якларында әйтик матурларга була. Менә дуслыкны, бер көндә генә төзүп булмый. Шуңа күрә республикабызда, шәһәребездә яшәгән барлык халыклар да дус булып, матур булып яшәсеннәр. Тату торыгыз, ару торыгыз. Бик рәхмәт. Инде кабатлап русча әйтсәң, кешеләр кайсылар аңлар тагы да. Я хотел бы вот в этот праздничный день поздравить всех жителей нашего города и республики с праздником Сабантуй. Это вот как раз тот момент, когда жители нашего города и республики должны найти свое место в этом празднике. Вот этот праздник показывает, что нужно жить в мире, согласии и в дружбе. С праздником вас! Виталий Агапов, не заслуги. Народный артист Республики Татарстан Виталий Агапов. Рахмат, исән сау, рахмат.